Үз тормышыңда булган хаталар, үкенечләр турында гадәттә читләргә сөйләргә кыен. Яше 70-кә җитеп килүче Фәүзия апаның хатын укыгач, никтер сүзләренең чынлыгына икеләнүсез ышандым. Азмыни дөньяда мондый язмышка дучар хатыннар. Аның хикәяте шуларның барысының да җан авазы була алыр иде дип уйлыйм. Мин гомерем буе иремне башкаларга бирмәс өчен көрәштем. Озатып йөргән чагында ук башкалар белән чуалды. Узар, өйләнешкәч үзгәртәм мин аны. Башкалар белән шаярып кына йөри ул. Минем белән яши башласа, бик тиз акылга утырыр дип уйладым. Алай булмады. Кызлар, хатыннар бер-бер артлы алышына торды. Үгетләп, елап, куркытып карадым, файдасы тимәде. Мин иремнең сөяркәсен алыштырганын хушбуй исләре һәм иремнең кәефе төрләнүдән сиздем. Яшьрәкләр белән очрашса, шуларның жаргонын кыстырып сөйли башлый. Көзге каршында кайнаша, заманча кием сайлый. Олырак хатын тапса, уйчанлана, аякка аяк куеп гәзит укый, яңалыклар тыңлый. Миңа карап авыр сулап куя торганга әйләнә, ә кичләрен костюм-чалбарын киеп, эш буенча чыгып китә иде. Кая киткәнен карап торып, артыннан барганым булды, бер генә дә түгел, еш күзәтеп йөрдем. Кыек эше өстендә тотып, күзенә багасым, ул хатыннарның үземнән кай яклар белән артык икәнен күрәсем килде. Туганнар, дуслар кунакка бәйрәмгә чакырса, табында тынычлап утыра алмадым. Кичәдәге берәр матур хатынга бәйләнми калганы, тавышланмый кайтып киткәнебез булмады. Миңа аның азгынлыгы өчен оят иде. Соңрак аның белән бергә туйга мазар чакырсалар, ничек тә сәбәп табып бармый калырга тырыштым. Гомеремнең иң яшь, иң матур чагы күңеле белән бер генә көндә минеке булмаган ирне үземнеке итәргә тырышып узганын хәзер генә аңлыйм. Миңа өйләнергә дә туганнар гына күндерде. Югыйсә, яше 30-га җиткән, 40 хатынның түшәгендә кунып, тәмам йөрөмсәккә әверелгән кеше үз теләге белән гаилә камыты кияргә риза булмас иде. Яраттым, үземне эш пошканнан төн кунар өчен генә файдалануын белсәм дә, минем ярату икебезгә дә җитәр дип уйладым. Әти-әнисе минем белән танышкач, тәртипле гаиләдән булуымны аңладылар. Бер иренең авызына гына карап торачак, аш-суга оста, йорт җанлы хатын булачагымны чамалаганнардыр. Йөз кыяфәтем сүз тигерлек түгел иде. Урамнан бергә узганда хатыннар иремне үтәли тишеп карасалар, ирләрнең миңа карап муеннары каерыла яза иде. Шибәр хатынлы булу ошады иремә. Шундый булмасаң, шиш өйләнер идем мин сиңа, дип көлә иде. Баштарак син матур, син ягымлы дип торса да, дәрте озакка җитмәде. Ярты елда яши алмады миңа тугры булып. Шуар йөрәге кабат элекке тормышка кайтарды аны. Эштә тоткарлана, соң кайта, соңрак 3 көн өйдә кунмый башлады. Мин бала көтәм, туарга җиткән корсагымны кочаклап, күпме йокысыз төннәремне тәрәзә төбендә иремне көтеп, елап уздырганымны үзем генә беләм. Чутсыз булды ул көннәр. Бала тугач басылыр дидем. Кая ул? Балам тынгысыз булды. Төннәр буе елап азаплады. Күрәсең, авырлы чакта гел нервланып, уҗымда йөргән ирне көтеп, аның үземә игътибар итмәвенә рәнҗеп яшәвем үзенекен иткәндер. Бала тыныч булсын өчен анага да тынычлык кирәк бит. Туктыймы бу, юкмы? Миңа иртән эшкә барасы. Ничек йокы туймыйча эшләргә тиеш мин? Тый балаңны, дип кычкыра иде ирем. Кызыбызны кулына алганда да түземе 2-3 минутка гына җитә. Мин вак-төяк эшләрне эшләгәнче дә чыдамый иде. Төннәр буе баланы юатып, күтәреп йөргәне, чүпрәкләрен юышканы, ризык пешереп аз гына арага да мине ял иттергәне булмады. Җитмәсә, хезмәт хакында тулысынча бирми, чөнки башкалар янына йөрү шактый чыгым сорый иде. Алар өчен акчасын жәлләмәде. Миңа гомерем буена бәлки 2-3 кат чәчәк бүләк иткәндер. Башка бүләк күрмәдем. Ә мин күңеле булсын, яратуымны сизсен дип, бала пособиесе алсам да, әниләр бирсәләр дә, аңа бүләк алмый калмадым. Куандырырга тырыштым. Хәзер уйлыйм, бала авызыннан өзеп, үземә тотмыйча, иремә кием салым, тәм-том алганмын бит. Кадере булдымы соң бу курбан итүләремнең? Юк бит. 2 баланы табып үстерү, тәрбияләү, киендерү, бар хаҗәтләрен канәгатьләндереп, кешедән ким булмасыннар өчен тормашу минем өстә булды. Ә балаларның атасы тиешле кеше, гаиләдә акча бармы, юкмы, әзерне ашап, чистаны киеп, әзергә хәзер яшәде. Кем гаеплеме? Әлбәттә үзем. Яратуга караганда ул минеке дигән нәрсә өстен булгандыр минем өчен. Балаларга әтиегез тегенди, мондый дигәнем булмады.
Киресенчә, туган көне, бәйрәмнәр белән котларга онытмаска, кирәк чакта әтиләреннән ярдәм сорарга өйрәтеп үстердем. Тик аталары гына өй эшләргә ярдәм сорасалар да, уенга кушылырга чакырсалар да битараф булды. Әнә анагыздан сорагыз, вакытым юк, башым авырта, дип үзе үк кызларын читкә этәрде. Бала күңеле сизгер бит ул. Әни, әти нигә өйдә кунмый ул? Нигә безнең белән кинога бармый ул? Нигә ул синең белән шундый дурфа сөйләшә? Дип сорыйлар иде. Читтән караганда тормышыбыз башкалардан ким булмады. Акчалы эштә эшләдем. Яхшы йортта, машинада, минем тырышлык белән ирем өчен дип булдырылды. Балалардан алда, алай ярамаса да, ирем мәнфәгате беренче чиратта иде минем өчен. Мине уңышларым, тырышлыгым өчен хөрмәт итсен, бәяләсен өчен эшләнде булар. Аңа атап алган машинага утырып, мин бүләк иткән затлы киемнәрне киеп, башкалар янына йөргәнен белгәч, булай да яралы йөрәгем мең кисәккә ватыла иде. Һәр хыянәтен кичереп, бәлки соңгысы булыр дип ышанып, йөрәгемне ватык кыйпылчыклардан кабат җыя, кабат шул хыянәтче ирем белән бер ятакка ята, бер гаилә булып яшәргә тырыша идем. Берничә кат машинабызда ят хатыннар белән шәраб эчеп утырганда барып күрдем. Хатыннарын чәчләреннән сүрәп чыгарып, канга батып сугышканым, берсенең хәтта борынын сындырганым булды. Сөеркәләренең фатиры янында саклап торып, җәнҗал ясап, тавыш куптардым. Ирем гафу үтенер урында: "Туйдырдың инде, ник шымчы кебек артымнан йөрисең? Бар, кайтып кит моннан", дип мине куа, сөеркәләрен яклый иде. 2-3 көннән берни булмагандай өйгә кайта, минем тавыш куптаруыма исе китми генә: "Достало уже, отстань от меня", дип кенә куя да эшенә чыгып китә иде. Җитәкче урында эшләмәсә дә, эшендә дәрәҗәсе бар иде аның. Яхшы исәптә торды. Техникага кулы ятып тора иде. Теләсә нинди ватыкны төзәтә белде. Минем ватык тормышны гына төзәтергә теләмәде. Аның йомшак җире хатын-кыз икәнен белгән хезмәттәшләре дә миңа: "Төзәлмәс инде ул Фәүзия, йөрмә син аның артыннан. Картайгач үзе үк яныңнан китми ябышып ятар әле. Түземлектән башка ни телик сиңа? Балаларың хакына түз инде, җаны", диләр иде. Ник яшәдем мин аның белән? 2-3 атнага бер аның минем белән йоклавы бәрабәренәме? Сирәк кенә әллә нигә бер әйткән тәмле сүзләрен ишетү өченме? Юк иде бит аның ягыннан миңа тартылу. Минем күңел таләбем якынлык, җылылык, аңлашып, киңәшләшеп яшәү теләге канәгатьләндерелмәде бу тормышта. Балыкка дип киткән җиреннән атна буе өйгә кайтмагач, мин куркып милицияне, морг, больницаларны аякка бастырдым. Төн йокламадым. Ул күрше йортта яшәүче керәшен хатыны Лизаветада кунып яткан. Хатыным борчылыр, балалар кайгырыр дип исенә дә алмаган булып чыкты. Лизаветага кадәр күпме булгандыр, аннан соң Сәрия, Асия, Миннур һәм башкалар булды, исемдәме ни хикмәт. Бер чәчәктән икенчесенә сикереп, гел эзләнүдә булган ирнең тылын саклап, аны кадерләп, балаларын үстереп, йорт җирен карап торган миңа, кадерсез хатынга, бу тәмугка тиң тормыш соң нигә кирәк булды икән, менә шуны аңлый алмыйм. Иремә җитди мөнәсәбәттә булып яратам мин аны, җибәр диючеләр дә булды. Өйгә килеп, телефоннан шалтыратып, мобильныйлар чыккач, СМС язып янаучылар, очрашып сөйләшүчеләре дә булды. Ник каршы килдем? Ник китәргә теләп, кайчак чемоданын җыя башлаган иремне тотып калдым? Кадерле уенчыгына ябышкан бала кебек елап, китсәң асылына, магуланам, балаларны күрсәтмим дип, әллә ниләр әйтеп, китәр җиренә җибәрми тотып калдым. Иремне башкаларга бирмәс, бүлешмәс өчен көрәшү минем яшәү рәвешемә әйләнгән булып чыкты. Бөтен хатын-кызларны күрә алмый башладым. Дус кызларымны, кыз туганнарымны, яшьрәк танышларны йортка якын җибәрмәдем. Чуар күңелле урыс әйтмешли напередок слабый иремне котыртмыйм имеш. Урамда чибәрәк хатын күрсәм, ул да минем ирем белән булгандыр, миннән көләдер кебек тоелды. Тик томалга аларга ачуым чыга, тыным җитми башлый иде. Ирдән дә якты чырай күрмәдем, җитмәсә дусларым белән аралашуымны да бары тик хатын-кыз җинесеннән булган өчен генә үзгәнмен бит. Хәзер генә аңлыйм, нинди җүләр булганымны. Игътибарымны спортка, әдәбиятка, сәнгатькә юнәлтәсем булган. Йөргән җиремдә үземә тиң, кадеремне белеп яшәрлек, тугры ир булырлык берәү очрамый калмас иде бәлки. Мин тормышымны мәгънәсез эшкә, йөрүмсәк ирне, гаиләне хөрмәт итә, балаларга назлы ата, үземә тиң яр булырлык кеше итәргә тырышуга багышлаганмын. Тик берни килеп чыкмады. Ир ягыннан бер ярдәм күрмичә, яхшы сүз ишетмичә, яратуны белмичә, балаларны үстереп, башлык үзле иттем.
Бүгенге көндә дә зур йортта мин парлы ялгыз булып гомер итәм. Ирем картайды хәзер. Узган атнада 70 яше тулды. Башкалар янына йөрми хәзер. Тик аның үземнеке генә булып, көндә өйдә кунып яши башлаган көннәре дә миңа рәхәт китермәде. Уртак хатирәләребез, сөйләшер сүзебез, киңәшер эшебез юк. Сәясәткә, дөньядагы үзгәрешләргә дә карашыбыз төрле, каршылыклы. Бер-беребезне җөпләү, куәтләү юк. Без икебез дә әкрен генә, ешрак икебез ике бүлмәдә, төрле каналдан төрле кинолар карап, гомернең азагын көтәбез. Тормыш юлымны сөйләвем кемгәдер киңәш бирер өчен түгел. Укыган кеше нәтиҗәне үзе ясар. Нәтиҗәне яшьли ясаганнар хаталардан саклану өчен кораллы булырлар иде дип кенә әйтәсем килә. Şəşəgin üzdüm yalğış qına, şübhülənib bilən butadım. Şəşəgin bilmik iləşəgin, üz qullarım bilən utadım.